гел бергә. Ләкин бу сүзләремә Ышанмас беркем дә. Шаян алар кыюда. Әйтәләр турысын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Чәч киптергеч. Нолик, кайда син? Мин монда. Телисеңме? Фокус күрсәтәм. Ай! Ой! Шәп фокус! Озак әзерләдеңме? Монысы түгел. Ә гелий белән фокус. Нинди гелий белән? Гелий ул шундый җиңел газ. Аны шарга тутыралар, очсын өчен. Шул да булдымы фокус? Шарлар очканын мин 100 тапкыр күргәнем бар. Бу фокус түгел. Миңа шар эчендәге гелий кирәк. Ничек алырга соң аны? Мин беләм ничек икәнен. Шеш киптергеч кирәк булачак. Ни өчен? Фокус өчен. Ярар. Әни, бер генә минутка чәч киптергечеңне алып торсам буламы? Бу әсбапны чәч киптерү өчен уйлап тапканнар. Аның эчендә җилләткеч бар. Ул һава агымын тышка өреп чыгара. Һава чәчләрне таратып киптерә. Аның эчендә тагын электр спирале дә бар. Ул чыгучы һаваны җылыта. Монысы да чәчләр тизрәк кипсен өчен. Җылытуны кабызмаска да мөмкин. Ул чакта чәч киптергеч салкын һава гына өрә. Нолик! Монда мин. Менә чәч киптергеч. Әйдә, күрсәт фокусыңны. Хәзер кабыз аны. Ә бу шарны һава агымына куй. Шәп! Төшми! Ә хәзер мин очам. Син? Ай! Әйе, Түшәмгә кадәр очып, җепкә ябышам да, шарны тартып төшерәм. Мин әзер. Куәтен арттыр! Тоттым! Тарт шарны аска. Булмый әле бу! Син артык кечкенә һәм җиңел булгангадыр ул. Шуннан минем үскәнне авырайганны көтеп торабызмы? Белмим. Юк, мин аңа риза түгел. Чакыр Симканы. Симка, чык! Нәрсә булды тагын? Менә. Исәнмесез. Ничек мендең инде син анда? Мин шеш киптергече белән фокус күрсәтә идем. Кызык фокус. Ха-ха-ха. Әйдә, мин сине чәч киптергеч ярдәмендә нолик янына күтәрәм. Икебез дә шунда селкенеп торыргамы? Рәхмәт. Кирәкми. Ә нәрсә кирәк? Швабра кирәк. Нәрсә? Швабра белән фокус күрсәтмәкчеме әллә? Ага. Әйдә тизрәк. Кешеләр хәйләкәр затлар. Кайвакыт алар гап-гади җайланмаларны сәер максатларда кулланалар. Мәсәлән, чәч киптергече. Аның белән чәчне генә түгел, ә киемдәге юеш тапларны да киптереп була. Әле тагын аның ярдәмендә ябышкак язуларны да кубарып була. Мәсәлән, сез яңа чынаяк сатып алдыгыз. Анда ямьсез сурәт ябыштырылган. Берничек тә купмый. Аны чәч киптергече белән җылытып карагыз. Җилем кипкәч, кәгазь кубып төшәчәк. Чәч киптергеч хуҗалыкта бик кирәк әйбер, ләкин аның белән сак кыланыгыз. Аеруча юыну бүлмәсендә. Бу электр җиһазына су эләксә, бик хәтәр итеп ток сугарга мөмкин. Ә җайланма бөтенләй янып чыгачак. Тыдыш! Булды, тат! Ура! Җиргә таба төшәбез! Их, Дим Димыч, һава агымында очу беләсеңме ничек рәхәт? Аның каравы, мин фиксиләр кебек сөйләшә беләм. Син? Мин. Ә кара. Эй, нишлисең син? Бераз гелий белән сулыш алам. Зыяны булмасмы соң? Бераз ярый. Сәлам, дуслар! Ой, Дим Димыч фиксигә әйләнде. Фокус вәгъдә иткән идем бит. Кызыкмы? Ай, кызык! Нинди чәрелдек синең тавышың, ә? Булды, хәзер инде фикси түгел мин. Гелий тавышны берничә секундка гына үзгәртә. Бик әйбәт! Алайса мондый зур фикси бер җайланмага да сыймас иде. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Ә кемнәр соң ул фиксиләр?